Сәмет өз хөрмәтле дуслар, минем исемем Диана Сафарова, мин җырчы. Килдем мин Башкортстаннан, город Октябрьский. Килдем мин 4 ел элек Казанга килдең. Һәм кайсы университетка кирдең укырга? Университет культуры и искусств университетында укыйм. 3-нче курсында уже. Кем булырга телисең? Инструментальный исполнитель. Музыкант. Музыкант. То есть вокалист түгел, җырлыйм русча, но хәзер татарча Җырлый башладың. Нинди җыр бу беренче җыры? Ничек атала? Для тебя. Синең өчен? Ике вариантта. Юк, ике вариантта будет уже татар җыры, а бу русча, то есть бер вариантта булды. Икенче җыр була татар җыры, но без подумали и решили сделать икенче вариант, ике монтаж, то есть татар варианты и русча вариант. Ни өчен Уфага бармадың, Диана? Ни өчен Казанга килдең? Ну, во-первых, потому что мин башкорт кызы түгел, мин татар кызы, еще татар кызы. Нәсел минем Казаннан туды, то есть бабайлар, әбиләр килделәр аннары Должинский районда, анда уже мама туды, әнием, и Башкирия уже переехали, потом мы Уфада, Башкортстанда, анда бар национализм. То есть син обязательно должен быть башкорт. Если даже татарма, маризма, да, крашинма, син башкорт түгел, то тяжело все равно. И Казан все-таки нәсел минем монда. Казан тартты инде үзен чакырды. Всегда мечтала в Казань, даже сейчас зовут в Москву, но все-таки яратаним Казанны, поэтому пока никуда не собираюсь. А бу татарча җырың ничек атала әле? Исеме? Татарча җырларга. Синең сүрәтең? Про фотографию, так, ну татарча фотокарточка же был мы, поэтому решили назвать синең сүрәтең. Нәрсә турында ул җыр? Мәхәббәт? Мәхәббәт турында инде. Аннары синең мәхәббәт турында бар клибың, урысча клип. Кайда төшерелде ул? Төшерелде ул Таиландда, остров Пхукет, Хидон. Поехали мы туда, потому что, то есть, сделать такой пиар, анда төшерелде фильм, называется «Пляж» Леонардо Ди Каприо. И вот решили барага анда төшерергә матур җирләр, анда остров, дикий, какие-то джунгли. То есть беренче көнгә без искали места локации, и мы прошли весь остров, то есть пешком от начала до конца, через джунглилар, дикие мартышки. Курыкмадыңмы? Круто, очень. Мы с Адуной, когда же нас заведут в какую-то пещеру и съедят, тоже очень было страшно. Никто по-русски там не понимает. Нәрсә инде телдә сөйләштек санда? Английский. Син беләсеңме инглизчә? Ну, беләм инде, Бераз. Бераз беләм.